Минем беренче мәхәббәтемнең исеме. Вау! Менә минем. Менә шунда гына искә төшерәсе иде инде. Каян беләсең? Син бөтен Татарстанга кычкырма инде. Нәрсә әйтәсең? Эй, җаны барыбер ял итеп кайта әле дип. Шулай бит. Әйе. 2 сәгатьтән звонит башлый, кайчан кайтасың дип. Хәзер бит инде телевизор карап, Ризат шундый кызу микәнни ул? Елмаеп карап кына тора, кайчан мин шул хәтле кызу булганым бар соң? Әйтергәме? Әйт. Дөрес. Дөресен әйт. Ризат бик каты юаш, мескен, Зинира усал. Уф, вообще бетерәм мин аны. Әле син ужас. Ну, заманасы. Нигә бик замана син каян беләсең о заман нинди булган? Барыгызга да кайнар сәлам. Сезнең белән бүген Зинира һәм Ризат, Ризат һәм Зинира Рамазановлар. Безне инде Ялкын журналы редакциясе кунакка чакырды. Тапшыру да бик кызыклы, сораштыргалаштыргалау дип атала бу тапшыру әйе. Сораштыру. Сораштыру әйе. Инде күпләрегез бу тапшыруны беләдер. Кемнәр нәрсә эшләгәнен без менә беренче тапкыр, дөресен әйткәндә, бу тапшыруны без әле YouTube'тан карамаган. Кайткач менә үзебезнең дә кунакларны да бик тәфсилләп карарбыз. Монда 16 сорау. Зинира, син беренче сорау бирәсеңме, әллә мин биримме? Ну, гаиләдә гел беренче мин башлыйм, шуңа күрә мин. Әйдә, син гаиләдә син баш, әйдә. Башлап кара. Беренче сорау. Безнең беренче свидание кайда булды? Исеңә төшер әле. Беренче свидание. Машинада. Нишләдек без анда? Бөтенесен сөйләп утырма. Исеңә төшер. Безнең свиданиедә шул кешечә сымалы түгел бит инде. Сидельный ворота мондарак куясыңмы соң? Машинада, минем җавап. Все, дөрес, дөрес, әй, беренче сорау машина. Икенче сорау синең. Мине күргәч, беренче туган уең. Беренче туйган уем. Ах, бу кызны. Шаярам. Беренче туйга, дөресен әйтәм, үбешеп карыйсы килде. Алла, сразу вот так вот. Ну, сразу, ну, беренче күрүдә дип, мин бит инде сине укыганда без укыдык. Мин синең белән репетиция вакытында ул тәмле иреннәрен күрдем, әйтәм, ах, теге шундый сочный, мощный, әйтәм, бар, болай гына бер килеп үбеп карыйсы дигән уй бар. Ә в итоге ты мин беренче үптем аны. Шушы машинада. Ул мине түгел, мин үптем әрсезләнеп. Бөтенесен сөйләп бетермә. Син миңа беренче тапкыр кайчан яратам дидең? Син миңа беренче тапкыр кайчан яратам дидең? Мин сиңа кайчан яратам дидем? Мин сиңа сразу тиз генә яратам дип әйтмәдем. Син биргә тиешең, ярар. Әйдә, һәм мин бирдем. Мин сиңа яратам дип беренче тапкыр бик сразу гына әйтмәдем. Яхшы. Мин сине алып кайттым авылга, әти-әни белән таныштырырга, печән өеп, печән эшләтеп караттым мин сиңа име. Гомумән, эшләтеп карап алдылар мине. Әйе, шуннан татарлар усаллар. Әти, әти-әнидән фатиха алган кебек булды да миңа. Саубуллашып киткәндә Зинира җылап калды, әни ничектер күз яшьләре белән калды. Әнидән сораган идем, әйтәм, әни нишләп җылап калдың дип. Бу кызны, бу баланы мин бит инде беренче тапкыр, соңгы тапкыр әллә күрәм, әллә беренче тапкыр күрәм дип шулай шундый уй килде башка ди дә, шуңа күрә. В общем, бик яратканнар. Әй, әнидән фатиха алгач, беренче тапкыр күпме очрашканнан соң бер айдан соң. Туй көне әйттең инде яратам дип, ярар. Дөресен әйт. Мин сиңа сорау, мин тәкъдим ясагач, син икеләнеп тордыңмы? Мин тәкъдим ясагач, син икеләнеп тордыңмы, мәсәлән? Белмим. Ну, синең булгандыр, потому что Ну, булды инде. Булды, бик уйладым. 7 ел йөргән җегеттән соң Әйе. 2 ай йөргән Ризатка кияүгә чыгарга бик җиңел булмады. Әйе, уйландым. Уйландым, уйландым, уйландым. Хәзер сорау. Син мине беренче тапкыр кайчан һәм кайда үптең? Һаман шул үбешү белән безнең. Бик шундый монда теге интимный. Ну, без әйттек бит инде, беренче тапкыр мин үптем Ризатны машинада. Беренче тапкыр әй Зинира үзе мине үпте. Кайда үптем? Машинада үбештек. Шушы безнең бер җавап булды. Әйе, Эсперанто 60А иде ул, общежитиеда. Төнге сәгать 12 яртылар. Камал театрынан спектакльдән кайткач. Сиңа сорау, минем кәеф юк, тузынам. Мине ничек тынычландырырга? Менә минем кәефем юк, мин тузынам. Бик еш беләм мин аны. Мине ничек тынычландырасың? Еш очрашам ул вакыт белән. Тәмле ризык биреп, ашатып. Әй бит? Дөрес. Тагын? Тагын? Ансын әйтмим инде. Безнең Инстаграм битендә кем күбрәк утыра? Синме, минме? Әйдә дөресен әйт. Теләсә нәрсә карап мин утырам, эш буенча Зинир утыра. Син? Э, так. Минем иң начар гадәтем. Менә минем иң начар гадәтем. Кызу. Кызу думаешь? А что, нет думаешь? Иң начар гадәтем. Бар инде ярар. Ну, миндә ул да кызу, дөресен әйткәндә. Икебез дә кызу. Ну, син бар катырак кызу. Мәсәлән? Кызурак кызу. Ничек кызу? Кайда кызу? Аңлатып бир. Ну, просто кызу. Все, аңладым. Минме хәзер? Кайткач сөйләшербез. Минме хәзер? Кайчан соңгы тапкыр миңа ачуың чыкты? Соңгы тапкыр кайчан ачуым чыкты? Әле яңа менә. Чыкмаганы бар диген. Әле яңа менә ни. Өченче яртыга әзер бул дигән идем. Тукта, минем әле чәчем дә кипмәгән бит дип, тагын ярты сәгать әзерләндем, шуңа күрә ачуым чыкты. Нишлисең инде? Минем беренче Мәхәббәтемнең исеме. Вау! Менә минем. Менә шунда гына искә төшерәсе иде инде. Минем беренче мәхәббәтемнең исеме. Синең. Тукта, моны мин әйтергә тиеш бит инде. Син. Ә. Минем беренче, син әйтергә тиеш. Ә, мин. Әйе. Неужели? Минем беренче мәхәббәтемнең исеме. Йолдыз. Давай не будем. Маруся. Евдокия. Мин синекен белмим дә инде, синдә күп бит алар. Булган. Каян беләсең? Син бөтен Татарстанга кычкырма инде. Шаярам, юк. Дөрестән дә кем соң инде? Белмим инде мин. Минем кем икән? Әйдә нинди хәрефкә башына әйтеп карыйм. Беренче мәхәббәт. Ха, моны ул караса. Ул караса. Юк, кызык була бит инде, яра булган беткән. Беренче мәхәббәт. Монда садик тагын ярый бит инде. Давай. Садик балалар бакчасында ярар, әйдә. Эга башлана, ага бетә. Эмма. Юк инде, бездә инде Эмма, мин сиңа Керәшен мәктәбендә укымадым бит. Ни? Элле? Эльза. Юк. Элемма. Безнең шундый әйбер бар. Юрист. Юк. Эльмира. Әйе. Э, Алла. И, сәлам бир инде Эльмирочкага. Муа диген. Э, мине беренче Беткән, беткән. мине беренче тапкыр күргәч, әниеңнең реакциясе нинди булды? Сине беренче тапкыр күргәч, әнинең реакциясе ярарга тырышты инде. Э, ничек дип әйтим, менә Ансы дөрес. Без бит инде авылда теге зур бокаллардан чәй эчәбез. Теге Скорпион, Водолей, Фармленд дигән бокаллар бар бит әле. Сөтләп, яхшылап. Монда Зинира кайткан чәй эчергә, ул бокаллар чыгып киткән, теге сервантта торган мондый теге подарочный сервиста бер капта кайта бит әле шундый чәйнеге белән. Шул чәйнекләр тора. Но Алай да Зинирның үзебезнең кеше икәнен каян аңладым? Мин әйтәм, менә теге без теге бәле шушы бәләкәй әйбер белән әллә дүртне, әллә бишне чәй эчтем. Әйтәм, аха, бу да, наверное, өйдә бокал белән эчәдер. Шуны карап тордың шутлап. Бау, ничә кружка чәй эчкәнне үләм икән. Э, без ашауга аена ничә сум акча тотабыз? Ой, безнең ашауга бик күп китми, чөнки безнең Ризат продукцияне ала. Зиңгәр аның ашау алганы юк. Ул чәй эчәргә әйберләр генә кайта кайсы вакытта. Да ладно инде. Шаяра. Күбесе безнең авылдан килә. Сөте, бәрәңгесе, суганы, кишере, бөтен овощи, фрукты, ит, морозильник тулы, Аллага шөкер. Менә форсаттан файдаланып, ике яклап әти-әниләргә дә рәхмәт әйтәсебез килә. Без инде бик мохтаҗ түгел, но Без шуңа күрә көз көне теге Кеше әйтә бит, бәрәңге алырга кайттыгызмы дип. Шуңа күрә ноябрьдә генә кайтабыз, сразу итен дә алып китергә. Ит белән бәрәңгене сразу. Бәрәңгесе белән итне, әйме? Шуңа күрә кибет әйберен бик әз алабыз без, әйбәт. Шунда бер печеньедыр, шундый конфеттыр, шундый ишле вареньелар, бөтен нәрсә туңдырылган җиләкләргә хәтле үзебез кайтып җыябыз. Гомумән, без шундый гаилә, менә кайсы бер кеше була бит, мин өстим инде, э, Ашау менә теге кибеткә керсә тукта безнең өй ашарга хәрәп күп китә инде. Колбаса нәрсә дип әйбәт. Мин укыган вакытта ук без икебез менә әйтәйек, э, без көндез ашамасак ашамыйбыз, но Зинира үзенә шул җыйган акчадан, ашаудан кыскан акчадан духи алса, мин машина заправить итәйемме, машинага берәр нәрсәме. Без э, теге ничек дип әйтим, гадәти дөрес питаниегә ашарга тырышабыз. Э, аш булсын балага, нәрсә булсын, теге чипсылар, нәрсәләр кертмәскә. Шуңа күрә газлы сулар алмыйбыз. Безнең э, ничек дип әйтик инде, э, аның суммасын әйтсәң, ашауга күпме бер? Айга 10-15 мең тирәсе китәдер инде. Әйе. Менә шул бәя. Шулай. Синең сорау? Мин белеп яки белмичә әйткән, синең күңелеңә кереп калган авыр сүз. Башың зурайды, чәчең алдыр әле, пожалуйста, дигән. Башың зурайды, чәчең алдыра әле. Ну, дөрес бит инде. Соңгы әйткән сүзем. Шуңа күрә иртәгә китәм парикмахерга. Әйе, кстати, Минем алдырга байдагым теге кирәк. әни ягыннан безнең кушамат кабак, әти ягыннан куык. Ну, әни ягыннан килгәндер теге кабак дип, кабак баш Кабак әйтәләр баш бит инде. әйме? Колак. Чәчне Кабак. алдырмасаң, действительно кабак баш. Безнең язлыкта мин теге малай була дигәч, икенче баланы инде, эй, мин Ходаем, колагы зур булмаса ярый дип теләп барган идем УЗИга. Үзе әйтә Үзе ди. иң беренче сүз, ох, какие ушки! Дип әйтә ди. Әйтәм, булды бу. Точно әти малай була дип, шулай ук булды. Беттән бетте, беттән бетте. Беттән бетте, әйе. Әйдәгез. Егетләр белән ял итеп кайтам, ә син балалар белән өйдә кал, дисәм, син Мин сиңа мәсәлән, мин барып кайтам әле егетләр янына, син бала белән өйдә кал. Нәрсә әйтәсең? Эй, җаным, барыбер ял итеп кайта әле дип. Шулай бит. Әйе. 2 сәгатьтән звонита башлый, кайчан кайтасың дип. Теге бу чыгарасыңмы, чыгармасыңмы дип теге атнасына бер булса да, теге, ну, атна, ике атнага берме дуслар бар. Мәсәлән, кемдер килә, без гастрольләрдә йөргәндә Екатеринбургтан, я аларны үзебез дә кунак Бик итәргә кирәкле тырышабыз. кешеләр белән чыгарам инде. Әйе. Минем арада кирәксез, кирәксен, кирәкмәслекләре юк Шуны тагын аның. әйтәм бит, әйе. Гомумән безнең теге андый клубка нигә андый йөрергә без яратмыйбыз, әйме, андый кешеләр түгел. Клуб димәгән. Ну, Ресторанга барып кайтырга әзрәк. Ну, ресторан, клуб шул бер формат инде ул, минемчә. Син обычно ресторанга чыгып китәсең дә клубка китәсең дигән. Әйе. Юк, юк. Үзең турында ишеткән, исеңдә калган иң ахмак гайбәт. Иң ахмак гайбәт, иң ахмак гайбәт. Авылда беренче курста укыганда Яңа ел концерты булды, Бал маскарад. Шунда элек бит инде авылда теге кемнең җырын җырлыйк? Салават абыйның җырын җырлыйк инде күбрәк инде синтезаторда гына инде. Ә Салават абыйның прям аранжировкалары пәйда булды. Мин укырга килгәч күрдем ноутбуктан, бер-ике малайдан алдым инде шушы аранжировкаларны. Чистый минус инде. Мин кайттым да яңа ел шушы бал маскарадында җырлыйм. Җырладым шундый теге, теге җырлаганда да Салават абый шикеллерәк җырлаганмындыр инде күрәсең теге кемне тыңлыйсың. Элек шулай бит инде, кемне җыры җырлыйбыз, подражай итә. Кумир бит инде. И шунда миңа килеп әйттеләр инде, янәсе бер мужик исемләп әйтмим инде. Казаннан кайтты да сол фонограммага җырлады инде дип инде. Шунда йөрәккә бәргән иде теге. Ярар, и фонограммага җырласам, алар инде теге Салават абыйныкы шикелле аранжировка булгачны булгач, плюсовка дип аңлаганнар. Менә шул. Сиңа сорау, кайчан соңгы мәртәбә сиңа комплимент әйттем мин? Менә соңгы тапкыр сиңа комплимент. Әле яңа чыгып Это было давно неправда. Әле яңа чыгып киткәндә әйтәм түгелме? Юк, әйе. Ну, атнасына бер-ике точно әйтәсең инде. Менә әле чыгып киткәндә, әйе, матур дидең. Гомумән, ул комплимент тәмле генә булып калырга тиештер дип уйлыйм мин. Гел әйтсәң кадере бетә. Шуңа күрә. Шулай тырышасың инде. Үзеңә кирәккәндә әйтәсең. Әйе, үзеңә кирәккәндә. 10 минуттан сәхнәгә чыгасы. Ә без яңа гына талаштык. Син нишләячәксең? Безнең ул нәрсә бер тапкыр булды. Шуннан соң мин әйттем Зинирага, мин әйтәм, бер-беребезнең кәефебезне төшермәскә, ул нәрсә булырга тиеш түгел. Бүгенге Бик көнгә кадәр каты кычкырасың килсә дә, Зинира, түз ди. Әй, Аллага Дөрестән дә шөкер. халык Юк. бит ул күрә, иң мөһиме, әйме? Тамашачы бөтен нәрсәне күрә, шуңа күрә сизелә и ничектер талашып чыгып, син сәхнәдә сүсү-мүсү килеп, матур гаилә булып куанып торып булмый, шуңа күрә йотырга кирәк. Һәр эшнең үз авырлыгы. Ни? Без, в общем, сүз бирдек, әйме? Сүз бирдек, әйе. Лучше Түзәргә. Эшлисең, лучше концерттан соң дисең дә, онытыла инде шунда теге. Эйфорияне күрәсең, тамашачы, во, килеп кала да, эй, черт. Талаш кайгысы калмый, әйме? Әйдә, әтисе. Син мине алдаган берәр очрак турында сөйлә. Менә, прям монда. Син мине, әйе. Прям хәзер. Әйе. Сөйләргә. Мин даже аны беләм дә ген. Мәсәлән, кибеткә барасың, бу пиджак 3200, ә ул чынлыкта 4200. Берсен дә шулай күрдем. Шулай түгелме? Юк, шаярып кына әйтәм, давай. Аш кызардым. Әллә инде. Ой, вообще прям. Маңгайга бәрде. Башларым авырта Юк, башлады. бәлкем ник алдагансыңдыр дип, Дин Валентинага бер нәрсә бирәсең булды, мин беләсең, булмаган бер нәрсә дип чыгып киткәнсеңдер. Бәлкем туган көнгә безнең теге янчыктан акчаны Гомумән, алгансыңдыр. беләсең, менә файдага алдалау булса, ул начар түгел. Юк, ә син сөйлә, кайчан соң ул? Әйе, юк дигән юк диделәр бит. Кайдан инде? Әйтәм бит инде, файдага булса, ул алдалауга шутланмый диде, дип әйтә иде минем мәрхүм акбабаем, между прочим. Киттек, миңа сорау бир. Мин кайсы ризыкны соңгы тапкыр тәмсез итеп пешердем? Кайсы ризыкны соңгы тапкыр тәмсез итеп пешердең? Мин гомумән ризыкны гел тәмле дип ашыйм. Шуңа күрә тәмсез дигәнне хәзер әйтә алмыйм. Может, берәр кайчан килеп чыкмагандыр. Берсендә менә бер э, моннан бер бер атна элекме боткаң ошамаган или суда гына пешергән, маен әз салып, или нәрсә булган, боткаң какой-то теге Диетический булган инде ул, файдалы. Булгандыр. Ошамаган. Шуңа күрә ашап бетердем, но что-то не то иде. Түккәнсең инде, ашадым. Син минем тышкы кыяфәтемдә һәм холкымда нәрсә үзгәртер идең? Син минем тышкы кыяфәтемдә һәм холкымда нәрсәне үзгәртер идең? Ой. Син мине үзгәрттең. Неужели кешене үзгәртеп була ул хәтле үк прям? Ну, үзгәртер идең, мәсәлән, менә сиңа әйтәләр. Давай сиңа шанс бирәбез. Ризатта ике нәрсә үзгәртергә. Тышкы кыяфәтне һәм холкыңны. Тышкы кыяфәттә берсе колак инде. Әйе, берсе колак корректировка. Әйе. Юк инде. Юк, әтисе, яратам, андый үзгәртер нәрсә юк э, тышкы кыяфәттә. Ну, алай да, может, әзрәк кенә коррекция, нәрсәгә эшләр идең? Менә тешеңне агартабыз алар. Тигезләнеп бетә дә холыкка шул кызылуыңны берәр укол булса. Хәзер бит инде моны телевизор карап, Ризат шундый кызыл микәнни ул? Елмаеп карап кына тора, кайчан мин шул хәтле кызыл булганым бар соң? Так, мин Давай не будем. Киттек. Э, хәзер син. Безнең гаиләдә кем хуҗа? Безнең гаиләдә кем хуҗа? Теге син дә хуҗа, мин дә хуҗа, атка печән кем сава дип. Э, сәхнә ягыннан кайда ашыйбыз, кая кунабыз, концертлар графигы, э, группа бөтенесе мин. Э, киемне кая ташыйсы, нишләп бу кием җуылмаган, нишләп монысы итмәгән, бытовуха Зинира хуҗа. Шуңа күрә икегә бүленгән. Син миңа биргән иң кыйммәтле бүләк. Ә, мин сиңа биргән иң кыйммәтле бүләк. Мин сиңа биргән иң кыйммәтле бүләк. Нәрсә бирдем мин сиңа? Иң кыйммәтле бүләк. Әйтергәме? Әйт. Дөрес. Дөресен әйт, бала диген. Ну, инде ансы бесценно, Ризат. Кибеткә сертификат. Ничә сум булды ул? Иң кыйммәтле 20, но чё монда алдап булмый. Ну шулай, ник 20 дә акча, ник кешенең бер зарплатасы. Минем әнинең бер зарплатасы бит ул фермада. Фермада, әйбәт. Киттек. Минем иң кыйммәтле күлмәгем ничә сум тора? Синең иң кыйммәтле күлмәгең Рәмзиядән алдык. 50 мең. Даже даже 55. 55. Әйе, 55. Киттек. Хейтерлар сиңа күбрәк ни, э, хейтерлар сине күбрәк ни өчен яратмый? Дип уйлыйсың. Хейтерлар, менә Инстаграмда. Зинера тегенде, Зинера нәрсә, эй, Зинера шуны әйтеп булмыймыни? Язалар бит. Кереп карыйсың анда 15 кеше. Эченә кереп карасаң, бер кайда. Бер фотосы юк әйбәт. Бер фотосы юк. Ике-өч подписчик. Нәрсә өчен яратмыйлар? Мине нәрсәгә яратмыйлар? Иренеңне нәрсәгә күперттең диләр, әйе. Хотя иренең ничек синең? Хәзер инде аңа бер ничә ел, әйе. Ну, аны зачем? Хәзер монда акланып утырмыйм. Ничек уйлыйсылар килә, шулай уйласыннар. Ул корсаклы вакытны инде тегеләй иткәнсең, болай иткәнсең, бик каты атека әйтә идем корсаклы вакытны. Шешенгәнсең, ботокслар кадатып бетергәнсең, иренең инде нәрсә хәтле дип. Бик усалсың, шулай диләр, әйе. Ризат бик каты юаш, мескен, Зинира усал. Уф, вообще бетерәм мин аны. Әле син мине шуңа күрә холыксыз дисең мени? Белсеннәр дөресен. Шучка. Все, син миңа сорау. Миннән башка син эстрадада таныла алыр идеңме? Э, алыр идем, ләкин бу хәтле дәрәҗәдә үк түгелдер дип уйлыйм. Бәлкем, э, тамада Кем булып танылыр идең? Әйтә алмыйм. Э, Бәлкем даже җырчы дип җырчылыктан да җырчы булыр идем, какой-то бер банкетный уровень гына. Берәр нәрсә килеп чыкмаса гына. Ну, бу хәтле үк дип уйлама, уйлам. Кызыбыз үскәч янына килеп, егетем белән никахсыз гына яшәп карыйк әле дисә, син нишлисең? Менә Айгизә үсә, никахсыз гына яшәп карыйбыз дисәң, син Ужас. Ну, заманасы. Ник заманасы? Каян беләсең, заман нинди булган? Ну, беләсеңме, с другой стороны... Ә нишләп әтиң, Менә мине мин сиңа э, давай никахсыз торып карыйк дигәч, юк дигән соң? Монда бу сорау миңа, мин юк дирим мәсәлән. Беләсеңме, без э, заманасы шулай микән? Алар алдан курыктылар, кеше сүзеннән, бер корсакка узып кайтырсың дип. Ә менә мәсәлән, ярар. Акыллы гына яшәп карагыз. Айгизә балага узып кайтса никахсыз, ул җегетне таба алмасаң, ул вакытта нишлисең? Кызың. Ну давай, ул хаты глубоко Юк, ну керергә кирәк, кызың белән бала әйберләр кайтып керсә, нишлисең? Алла сакласын диген инде татар юрап китерә. Сакланганны сакларман ди, син уже монда сакланмыйсың бит. Ой, Алла. Ну, белмим инде, просто ә менә, например, все күрдең дә, шул кешегә кияүгә чыктың да, ялгышып, әни мин аерылам дип кайтудан да миңа. Аның өчен бит торып карарга кирәк түгел, очрашу бирергә дә можно. Ну, менә торып карыйк дисә ничек соң инде? Гына яшәп карыйк әле дисә. Белмим инде. Короче, вакыты җитсен. Әйе. Монда хәзер дөрес, дөрес. Урыс булса юк диярбез, татар дисәк ярый диярбез. Әйе, хәзер генә аны кисеп, кисеп әйтеп булмый. Сорау. Син мине соңгы тапкыр кайчан һәм кемгә карата көнләдең? Кемгә таба көнләдем? Гомумән, миндә андый көнләшү дигән нәрсә юк. Э, просто неприязнь гына бар. Э, соңгы тапкыр дискотекага баргач, бер җегет сиңа бик каты эштерләштерә бит, шуңа әйтәм, кара, Шундый ничектер бер нәрсә булып алды. Кайсыбыз матуррак җырлый? Сиңа сорау. Кайсыбыз матуррак җырлый? Без. Без? Без. Синең сорау? Җырчы булмасаң, кем булып эшләр идең? Җырчы булмасам, мин кем генә булмас идем? 8 класста минем башта сөт җыясым килде авылда. 9 класста колбаса заводы директоры буласы килде, 10 класста торт заводы директоры буласы килде. Һаман аш. Но Аллага шөкер, без бүгенге көндә менә сәхнәдә җырлыйбыз. Авыл хуҗалыгына кайтасыз килә аның, әйме? Минем әйе, минем мәсәлән бик каты авыл хуҗалыгын яратам. Мин ютубта кемдер менә игровой приставкалар, дендилар уйнаса, җегетләрдә мин карыйм сельский тракторист, авыл хуҗалыгы, мәсәлән, ашлык ничек җыела, менә мин комбайннар теге сенаж төягәнне карарга яратам, ашлык бушатканны карарга яратам, чәчкәнне яратам. Нинди американский John Deere тракторы белән безнең К700 дип әйтик инде, Кировец тракторы нәрсә белән аерыла, алар күпме солярка яга, кайсында эшләве рәхәтрәк. Минем бүгенге көндә ачуым килә. Нишләп шушы К700 тракторына иностранный двигатель куялар? Үзебезнең двигательләр әйбәтрәк бит. Гомумән, мин авыл хуҗалыгында булыр идем. Молодец. Минем белән аерылашасы килгән чаклар булдымы? Миңа шундый сораулар биргәннәр бит. Вообще мине прямо, әйме? Әйтәм. Әйе или юк? Шушы хейтерлар янында мине тагын да ачыкландыралар. Бу дөресен тапшыру сине чиста суга тапшыру. Чыгару, әйме? Сыртып алар. Ой. Ну, әйе, юк. Алай ярамый бит, әйе, юк. Юк инде алай аерылышасы, аерылышасы килгән вакытлар булмады. Ну, теге уйлап куясың инде. Башта, ну, аерым торасы. Юк, юк, баштарак уйлый идем. Эх, мен әйтәм, әллә теге ашыктым микән, ялгыштым микән дип теге. Ул бит, менә беләсеңме, ике совершенно теге ике аерым бүтән төрле башка гаиләдән килгән, килеп кушылган ике разный бала бит инде. Ул бер-береңә яраклашырга кирәк. Дөрестән дә башта авыррак булды, нәрсәгә дип әйтим, безнең Ризат ул теге лидеррак, э, кечкенәдән теге эшләп үскән, эшне белә, тырыш, Шу кызулыгы да бар. И теге ул жол вакытны без Геляншкина Елисея апа Бадретдиновада эшләп йөриләр бит инде. Кайта да иде, например, теге миннән минем планны сорамый, минем минем мнениен сорамый. Менә без бүген шунда барабыз. Әйтәм, шунда барабыз. Тукта, мин бит әле, во-первых, беренчедән, әзер түгел хатын-кызга минимум бер сәгать кирәк әзерләнергә. Анда үземнең планнар булырга может, ну, Ризат, ничек инде, әйтәм, тукта. Шундый әз генә шундый Теге бер-беребезне аңламаган вакытлар булды. Уйлый идем инде, карам әйтәм, бу бик ни кеше, моның белән яшәп китеп булыр микән дип. Но ничего, яшибез бит. Бөгеп салдым дигән. Нормально, бөгеп салдым үземчә. Өмер буе хыялланып, үзеңә әлге әле дә ала алмаган әйберең бармы? Менә гомер буе хыялланып, үзеңә әле дә алмаган әйберең бармы? Мин беләм аны. Бармы ул әйберең? Бар. Нәрсә ул? Белмим. Собольдан шуба. Э, ни өчен без идеаль пар? Ни өчен без идеаль пар? Чөнки Ризат, Зинира, Зәйнәп, Зөфәр, бездә з хәрефләр бар. Шуңа күрә без белән бик идеальный пар. Рамазановлар. Тө, все бетте. Все, безнең тапшыру, э, безнең беренче свидание кайда булды, все. Все бетте. Ярар, безгә дөресен әйткәндә бу тапшыру бик ошады. Үзебезгә дә бик кызык булды, дөрестән дә. Булдыра алганча дөрес иттереп, төгәл итеп, матур итеп, кызык итеп җавап бирергә тырыштык. Ялганламадык. Әйе, рәхмәт безнең белән булганыгызга, хөрмәтле э, YouTube каналында караучы дусларыбыз. Тамашачыларыбыз. Рәхмәт чакыручы безнең шушы Ялкын журналының редакциясенә. Язылучылар күп булсын, бергә булыйк. Э, Бик кызыклы тапшыру дөрестән дә теге. Әйе, моның киләчәге зур булсын. Ә инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезнең безгә бер бөтенегез, менә бертегез бөтенегез кадерле. Сезнең белән бергә булыйк, концертларыбызда көтеп калабыз. Без сезне бик каты яратабыз.